Xayrlı gün istəmiz, hörmətli kollegalar. Tərtib Radiosunun Үз елімде өскем жер бәйгесіне бағышталған матбуғат конференциясын башлап жибәрәбез. Һәм безнең бүгенге спикерлар: Резалия Исмагыйлова, Тәртип Радиосының баш мөхәррире; Лейлия Гыймадиева, Тәртип Радиосының баш мөхәррир урынбасары; Айваз Садыров, Тәртип Радиосының башкарма продюсеры; һәм Айдар Фәйзрахманов, Татарстанның халык артисты, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан дәүләт фольклор музыкасы ансамблінің сәнгать җитәкчесе, Үз елімде өскем бәйгесенең жюри рәисе. Резалия ханым, иң беренче булып сүзне сезгә бирәбез. Гадәттә сентябрь айында барлык радиостанциялар яңа сезонны башлый һәм яңа планнар турында сөйләшкәнчә узган сезонга да нәтиҗәләр чыгарыгыз. Әле сез үз алдыгызга куйган барлык максатларга да ирешә алдыгызмы? Хәерле көннәр барыгызга да, хөрмәтле коллегалар. Бик зур рәхмәт килгәнегез һәм кемнәр инде онлайн караганыгыз өчен. Максатларга аны куйганның барбер бөтен кешедә шул 80%-на ирешә, калганы тагын да камилләшеп, алгарак күчә торгандыр инде. Гомумән алганда Тәртип Радиосы бик уңышлы ел үтте дип әйтәсем килә. Максатларга ирешмәдек дип әйтә алмыйм, ирештек, шактый күп эшләр эшләнде. Аның инде әйтеп китә торганнары да, әйтми торган, күзгә күренми торган вакыт-ягыда күп радио эшендә булгачтан, иң беренче безнең инде ул рухи яктан да байда торган зур бәйге үткәрелде, планлаштырылган. Ул татар мәкаме белән әйтелә торган Азан бәйгесе, башта олылар арасында, аннан соң балалар арасында үткәрелеп, бик матур итеп Корбан гаетендә балаларны бүләкләп, велосипед бүләк хәтта безнең Ханский дом аларга бик матур чара булды. Һәм чыннан да татар мәкаме белән Азан әйтүчеләр кимегән икәнен аңладык без. Монда бөтен мөхтәсибәтләр дә, Диния нәзарәте дә, Татар конгрессы да, 1000 еллык мәдрәсәсе дә бөтенесе кушылдылар һәм бу эшнең чыннан да кирәклеген аңладык. Рухи 1000 иҗат берләшмәсе дип әйтәбез инде. 2 Марсель Әхмәдуллин белән Марсель Вагызовка бик зур рәхмәт. Алар белән шушы Тәртип Радиосы белән берлектә бик зур эш эшләделәр. Бергәләп эшләдек дип әйтәсем килә. Һәм тагын бер яңалыгыбыз булды. Ул без беренче мәртәбә, бүтәннәр өчен бәлки инде ул әллә нинди яңалык түгелдер. Тәртип Радиосы беренче мәртәбә ачык студия белән чыгып эшләп карады. Бу безгә бик ошады. Бу IT паркта булды безнең имә. Анда коллегия булган иде һәм шунда чыгыш ясап, без анда шагыйрьләр, күренекле шәхесләр туры эфирга чыгып карадылар. Үзебез өчен дә, алар өчен дә яңалык булды һәм киләчәктә тәртипнең үзенең шәхси чыга торган яхшы бөтен яктан да камил ачык студиясе булыр дип өметләнәм. Бу безгә ниндидер бер тагын бер эш истәде дип әйтим әле. Яхшы эш. Киләчәккә планга тагын бер пункт истәде. Һәм Печән базарында катнаштык, 3 җирдә чыгыш ясадык бу ел. Берсе аның борынгы уеннарны яңарту, балалар белән риваять төркеме белән берлектә Руслан Габитов җитәкләгән, бик рәхәтләнеп, хәтта чит илдән кайткан милләттәшләребез дә, мин шаккаттым, менә нинди генә эш эшләсәң дә, аны барбер күреп эләктереп алучы һәм тартылучылар табыла икән. Чит илдән нәкъ менә шушы вакытка туры китереп Печән базарына һәм шундый чараларга дип йөрүчеләр бар икән. Без аларны тапшыруларга чакырып та, аннан соң әңгәмәләр оештырдык. Берсе балалар белән булды мәйдан, икенчесе дини мәйдан булды. Нурулла хәзрәт белән Айваз безнең бик матур әңгәмә, хәтта кешеләрне алдагы бездән соң чыгыш ясыйсы кешеләргә урын бирә алмыйча, кешеләрне тарата алмыйчарак тордык. Димәк, кеше сусаган кешегә теге вагаз гына түгел, турыдан-туры дин белән дөньяны бәйләп аңлату җитми икәнен аңладык. Бу безнең өчен шулай ук бик зур эш булды. Һәм өченчесе безнең караоке, халыкны җырлаттык. Венера ханым Ганиева белән, Венера Хатовна белән безнең Зарина Хасаншина бит, әйме? Булдан да икесе алар теге безнең бит инде үткән белән көткән арасында күпер дип әйтәбез. Һәм шуның чагылышын без инде караоке җырлатып, анда җыелган халыкка шулай ук бик матур Кирам Абыйсатиев безнең баянда уйнап торды, бик матур чыгыш булды. Бу Печән базары турында. Һәм без башлап җибәрдек мәдәни сәяхәтләр. Бу теге кемдер кушуы буенча түгел инде, иң беренчесен бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган ягыннан башладык. Якыннан танышу ул теге мәктәп программасында үтелгән. Инде булай да бездә Тукай укулары дигән тапшыру да бара. Гомумән аның шигырьләре дә бездә гел яңгырап тора. Безгә килгән шәхесләребез дә сөйләп торалар, ләкин без үзебез яңа баштан бөтен коллектив белән хәтер яңартып, бу рухи хәтерен, халыкның да рухи хәтерен яңарту дип атала инде бу үзебезнекендә. Без менә шулай шәхесләр үзеннән башларга булдык. Тукайның туган якларында булып килдек. Арчалыларга бик зур рәхмәт, оештырган Айвазга да рәхмәт.
бик зурлап каршы алдылар, озатып йөрделәр, бөтен музейларында да булдык. Зурлап озатып та җибәрделәр. Һәм үз ягының анда туып үскән шәхесләре белән бик горурланалар икәнен күрдек без. Бу бик зур нәрсә. Син чит илләрдә йөреп әллә нинди бәяләр алырга мөмкинсең, әгәр дә үз ягың сине кешегә санамаса, син бербер үзеңне тулы канлы кеше итеп хис итә алмыйсың. Шулай бит, Айдар абый? Арчалар әйе, бик күтәреп менә үзләреннән чыккан шәхесләрне шундый итеп сөйләделәр. Без анда Әлифба музеенда да булдык, педагогия көллиятендә. Гомумән бик яхшы башлангыч булды. Һәм менә без әле яңа гына йөреп кайттык Каюм Насыйри эзләре буйлап. Шырдан җире ул шул кадәр тәэсир итте минем үземә дә шәхсән. Йөрергә кирәк икән, күрергә кирәк икән. Чөнки 20 августта Каюм Насыйриның туганына 120 ел, 25 елда үлгәненә 120 ел, 25 елда аның тууына 200 ел була. Әле теге ул кадәр юбилей уңайына дип тә түгел, күңел кушуы буенчарак барган идек без, ләкин шулай турыда килде. Монда һәр кемгә барырга кирәк икән, мондый шәхесләрнең барларга йөрергә кирәк икән дигән нәтиҗәгә килдек. Бу безнең дәвамлы сәяхәтебез. Һәм бик күп эшләр эшләнде инде. Ул коллегияларда катнашу дисеңме, беренче мәртәбә съездда катнаштык, бөтен дөньядан җыелган татарлар алдында чыгыш ясау, ул шулай ук дулкынландыргыч булды кемнәрдер өчен. Гадәти хәл булса, тәртип әле андый даирәгә кирип кенә бара. Һәм без бик шат инде дөньяның бөтен почмагына тәртип хакында мәгълүмат китүенә. Алар да бик җылы кабул иттеләр безне. Аннан соң ифтар ашлары үткәрелде инде, ансы теге мактанып утыра торган әйбер түгел. Безнең бик күп эшләр эшләнә, әйтеп кенә дә бетер булмый. Менә үткән елны без Гөлфия апа Мөхәммәтгәрәеваның китабы чыкты. Мин аны теге без дип зурлап әйтәм инде, Мөслим районы белән берлектә менә үз ягыңны күтәрү дип атала инде Айдар абый. Аларның җитәкчеләре кем әле? Рамил Хамзович Муллин ул вакытта иде анда. Шул күреп алып, бу эшнең кирәкле белән шөгыльләнгәнне шушы үзләрендә, чөнки лаеклы ялдагы укытучы Гөлфия апа Мөхәммәтгәрәева бездә тел дигән дәрья бар, Тукай укулары, Сабыйга һәм Сафа Раушан көзгә бик күп тапшыруларны алып барайын. Шуны күреп, тәртип белән берлектә дип китапны чыгарып, ул анда федераль Сабан туйдагы кунакларга өләшкән иде. Һәм бу үтәргеч булды инде. Без менә хәзер Сәйдә апаның китабын чыгару белән шөгыльләнәбез. Хозур нәшрияты бу эшне башкарачак. Безнең инде менә күршебез Фирая апа, фамилиясын онытам инде, Моратова редакцияләп бирде аны. Венера Шәмиева бик зур булышлык кертте бу эшкә. Һәм үзе исән-сау чакта 3нче китабын чыгарасы килә дип баргач, безнең мөфтиебез дә бик риза булды. Һәм Хозур нәшрияты, Алла бирсә, менә шушы китапны әзерли хәзер. Андый эшләр дә күп инде, календарьлар да, нәрсәләр дә, аларны теге күргәч кенә алдан әйтеп куеп булмый. Бик күп эшләр эшләнә. Һәм яңалыкларга килгәндә, яңалык дип тәртипле ирдә тапшыруын бик яратып кабул иттеләр. Безнең былтыр гына башланып киткән иде. Менә Ләйлә әле әйтеп китер, 200дән артык кунак кына булган анда. Ул күпме шәхес килгән дигән сүз бик зур нәрсә. Һәм Татмедиага бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки анда бу бит инде бөтен кунакларның да, бөтен дөньяның кайнап торган, татар матбугатының кайнап торган җире бит инде. Анда килгән һәрбер кунак тәртип радиосына кермичә үтми. Менә бүген генә әле без Шри-Ланкадан килгән кунак белән әңгәмә корып, бик матур гына монда төшеп утырдык. Ансына да рәхмәт. Һәм тагын инде булай халык белән бәйле эшләрдән түләүле котлаулар керде, реклама чыга башлады инде бездә дә. Җомга күчтәнәчләре, төрле бик күп эшләр. Гомумән эш күп, Аллага шөкер дип әйтәбез. Һәм без тагын менә иң әле ахыргы яңа эшебез, бу сезонга алып керә торган яңа безнең имиджевый дип әйтәбез инде, видеоролик. Ул махсус артистлар белән бергә төшерелде. Менә Айваз җитәкчелегендә без шуны карап үтәбез. Әйдәгез, аны карап узыйк. Babay, aballıklara nişki şulay berme yalgışmışa. Terezlerge temle boğuşuyor. Her işinin üç tertibi var anın oğlum. Hala balkıtların karalısın. Böyle bir cam ola. Ona göre her işlerinde her şey. Sen benim evladım. Şiver kızlar kaydı.
Татарның үз тәртибе бар. Бу әле безнең демо вариант. Моның әле яхшыртылган вариантлары бик күп төрлеләре булачак. Ала бирсә, бу инде сезгә әзрәк кенә теге кызыктырып күрсәтеп алыр өчен булды. Менә шундый эшләр бездә. Бик зур рәхмәт. Әлеге яңа сезондагы яңалыклар турында да сөйләп китсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Мин инде бу мәгълүматны бирәм программалар, тапшырулар мөхәррире буларак тәртиптә. Безнең инде әлбәттә радиобызның төп бизәге җырлар, халкыбыз моңнары булса да, телебезне, гореф-гадәтләребезне, тарихыбызны, мәдәниятебезне саклауга, барлыга юнәлдерелгән тапшырулар әлбәттә радиобызның аерылгысыз бер өлеше булып тора. Узган сезонда Тәртип радиосында 33 тапшыру һәм сәхифә дөнья күрдем, һәм инде Аллага шөкер тапшыруларыбыз елдан-ел камилләшә, байый бара эштәлеге. Әле бу бөтен тапшыруларда эфирга чыкты дигән сүз түгел. Архивта безнең дистәләгән тапшыру, дистәләгән исемдәге тапшыру вакыт көтәләр, я булмаса инде туктап торган тапшырулар бар. Бу сезонга килгәндә кайбер тапшырулар әлбәттә инде вакытлыча туктап торачак, чөнки бөтен тапшыруларны бер юлы биреп бетерү мөмкин түгел. Инде тапшырулар сеткасында яңалыклар әлбәттә булачак. Беренчедән тәртипле иртә тапшыру үз эшен дәвам итә. Ризалә әйтте, инде узган ел 202 тапшыру дөнья күргән. Анда инде кунаклар саны 250-дән арткан. Бу тапшыру дәвам итәчәк һәм тиздән Жан Ашым исемле өр-яңа тапшыру эфирга чыгачак. Аның авторы һәм алып баручысы 3 бала әнисе җырчы Венера Шәмиева. Ул тапшыру гүзәл затларыбызга багышлана. Монда инде хатын-кызларыбызны борчыган проблемалар, кызыксындырган сорауларга җавап эзләячәк без бергәләп. Менә бу тапшыру инде тиздән эфирга чыгачак. Мәгърифәт нуры тапшыру бездә вакытлыча туктап торган иде. Аның алып баручысы Эльвина Нәҗипова декрет ялында булу сәбәпле һәм менә бу елда инде без аны яңартып җибәрәбез. Бу тапшыру инде исеменнән аңлашылганча мәгърифкә багышлана, сәләтле укучылар, талантлы педагоглар чыгыш ясый, алар белән әңгәмәләр үткәрелә. Һәм узган сезон ахырында гына без 2 тапшыруга старт биреп өлгердек. Аның беренчесе халык ядкәрләре, икенчесе инсафлының теле саф тапшыруы. Халык ядкәрләре тапшыруның авторы һәм алып баручысы фольклорчы Галимә, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Фәнзилә апа Җәүһәрова. Тапшыру безнең йолаларыбыз фольклор иҗатыбызга багышлана һәм инде югалып барган йолалар, традицияларыбызны халыкка кире кайтаруны максат итеп куя. Бик кызыклы тапшыру, бәлки инде тыңлап та өлгергәнсездер. Инсафлының теле саф тапшыруының авторы һәм алып баручысы Рүзәл абый Юсупов, галим, тел галиме. Һәм менә Рүзәл абый әйтә бит, телне беркем үзеннән үзе бозылмый телди. Телне без аны үзебез бозабыз. Кемнәр бу телдә аралаша, гади кешеләр, шул вакытта төрле һөнәр ияләре һәм әлбәттә бу һөнәр ияләренә журналистлар да керә. Менә без бергәләп бу телне бозабыз ди. Аның сафлыгын сакларга тиешле язучылар, хәтта укытучылар да бу эшкә зур өлеш кертәләр дип әйтә Рүзәл абый. Һәм менә бу үзенең инсафлының теле саф тапшыруында Рүзәл абый инде конкрет мисалларга таянып, төрле гыйбарәләргә таянып, нинди очракларда телебез бозыла, нинди очракларда дөрес сөйләшмибез, бөтен мисаллар белән шушы тапшыруларын дәлилләп халыкка тәкъдим итә һәм әлбәттә инде ничек дөрес сөйләшергә шул хакта аңлатма бирә. Анда сез дә бездә кергән. Һәрбер атамасы белән журналларны, гәҗитләрне дә, радио, телевидениене шуңа күрә үпкәләштән түгел, ул мисал итеп күрсәтеп сөйли. Шулай итмәсәң без аңламыйбыздыр да бәлки. Без инде бөтенебез дә үзебезне анда ишетә алабыз, таба алабыз. Шуңа бу тапшыруны да инде бик популяр тыңлаучыларыбыз арасында. Аннан соң бездә тагын бер зур эш башланып китте узган сезонда. Узган сезонда безгә дәүләт архивы материалларын кулга тапшырдылар. Аллага шөкер, моның өчен инде без дәүләт архивына һәм Татмедиа җәмгыятенә рәхмәт әйтәбез. Бу эш инде башланып китте. Монда аның инде теге тәсвирләп сөйләргә, детальләп сөйләргә хәзер мөмкинлек юк. Шулай да монда хәзергә чорда инде безнең тәртипкә салу, архив материалларын җайга салу, аны барлау эше бара һәм шул ук вакытта без аның материалларын инде бирә башладык. Төрле тапшыруларда аннан җырлар кулланабыз, өзекләр, радиоспектакльләр кулланабыз һәм бездә шулай ук башланып китте инде шушы архив материалларына нигезләнгән әдәби музыкаль композициялар. Алар әлегә җомга көнне кичке 9-да эфирга чыга.
Бәлки инде сеткада теге бу сезон сеткасы ахырга кадәр инде расланып беткәннән соң үзгәреш тә булыр, ләкин әлегә шулай. Һәм инде без радиоспектакльләр, әдәби әсәрләрне дә шушы архивтан алып тыңлаучыларыбызга тәкъдим итә башладык. Һәм тыңлаучыларыбыз шуннан да яратып кабул итәләр. Анда инде элекке артистларыбызның чыгышларын да ишетеп була, классик әсәрләребезне дә башкаларында. Гомумән яңа сезонда инде яңа хәбәрләр тапшырулар сеткасында әлбәттә яңалыклар булачак, булмый калмаячак моннан тышта. Шуның өчен безне күзәтеп барыгыз, тыңлагыз тәртипне һәм әлбәттә киңәшләрегезне, фикер тәкъдимнәрегезне безгә юллагыз. Без һәрвакыт ачык сезнең белән әңгәмә корырга. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Ризалә апа, яңадан менә бик зур 2 проект әзерләнә, алар хакында да сөйләп уссагыз иде. Шуннан да шулай, бу инде проектлар безнең дәвам итә дип әйтсәк тә була. Чөнки үз илемдә үз көем менә бүген башланып китә торган, бүген тәкъдим итә торган проектыбыз. Безнең бит инде татар халкының бик матур мәкале бар. Үз өемдә үз көем дигән, без инде үз илемдә үз өемдә үз көем дип менә шушы 2 күпернең башын тоташтырдык. Бу бик күп нәрсәне үз эченә алган исем. Бу җыр бәйгесе генә түгел, бу тирән мәгънәле. Әле менә Айдар абый ул хакта сөйләп китер. Беренче проектта бу үз илемдә үз көемдә безнең 100гә якын кеше катнашкан иде. 100дән артык видео килгән хәтта. Төрле төбәкләрдән монда коллективлар да, әбиләр дә, бәбиләр дә барысы да катнашты. Аның максаты инде безнең ишетелмәгән әвәлге җыр табу иде. Быелгысына инде тагын безнең әле гаилә кыйммәтләрен, гаиләне берләштерү, ныгытуда кирде. Ансы хакында безнең алда сөйләп китерделәр. Минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Безнең бу эшне бу эшкә теләктәшлек белдергән һәм безнең проектларыбызны кабул итеп алган Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә оештырыла. Аларга бик зур рәхмәт, Марат Гутовичка бик зур рәхмәт, безнең проектларыбызны тәкъдим итүчеләргә рәхмәт. Без аны матур иттереп башкарып чыгарбыз дип уйлыйм. Хәзер видео карап алыйк әле. Үз өемдә үз көем диде әбием. Мин дә яратам үз илем. Үз илемдә үз көем. Халкыбызның онытыла барган җырларын музыка уен коралына кушылып җырла. Видео яздыр һәм безгә юлла. Иң яхшы җырлар Тәртип радиосында яңгыраячак. Нәтиҗә 29 ноябрь Дәүләт филармониясендә гала концертта ясала. Катнашу тәртибе һәм шартлары тәртип.татар сайтында. Менә шундый проект, аның белән якыннанрак Айваз таныштырып китсә, бик яхшы булыр. Хәерле көн, мөхтәрәм коллегалар. Чыннан да безнең радиостанция бер яклы гына элемтәне түгел, һәр вакытта да 2 яклы элемтәне күз алдында тота. Шуңа күрә күпләгән проектлар, конкурслар иң беренче чиратта менә тамашачы, тыңлаучы белән бергә аларның исәпләрен, аларның ихтыяҗларын исәптә тотып эшләнә. Менә үз илемдә үз кием шулай ук халык тыңлаучылар арасында, бәлки профессиональ сәхнәгә чыгарга лаек булып та заманында ниндидер сәбәпләр аркасында шундый мөмкинлеккә ия булмаганнарны тагы бер кат халыкка ишеттерү мөмкинлеген булдырды һәм менә шунлыктан беренче конкурс ук 100дән артык гариза кабул ителеп, халыкның чын мәгънәсендә тагы бер кат менә безнең мирасыбызны саклаганы, аны тапшырасы килгәне, аны башкарасы килгәне күрсәтте. Шуңа күрә быел да без аны дәвам итәргә булдык, чөнки узган ел узган күп санлы конкурслар арасында иң тамашачы тарафыннан җылы кабул ителгәне шу булды дисәк була. Быел инде менә Ризалә апа әйтүенчә, аның юнәлешен, векторын бераз гына үзгәрттек. Безнең беренче елны ук андый идеялар бар иде, ләкин без менә акырына-бакырына килергә булдык шушы максатыбызга. Узган елны без унытыла барган безнең халкыбызның мирасларын, җырларын барласак, быел инде нәкъ тә шул ук максат калды, ләкин без аны тапшырасыбыз, иштәсебез килде гаилә һәм туганнар башкаруында. Узган елны безнең аны айрым-айрым башкаручылар, бәлки коллективлар башкарган булса, быел иң беренче шарты ул да булса, менә бер гаилә әгъзалары, туганнар башкарырга тиеш. Шул рәвешле чыннан да без менә бу туганлык җипләренең ныклыгын җыр аша, моң аша тагы бер кат ныгытасыбыз килә. Үзенчәлегенә килгәндә, әйе, шуны әйтеп узарга кирәк.
Безнең быелгы приз фонды да узган елны гына караганда арттырылды. Гран-при иясенә 50 мең булса, беренче урынга 25 мең, икенче урын 15, өченче урынга 10 мең сум акча каралган. Алла бирсә, әлбәттә инде бу аңларга кирәк. Безнең тыңлаучылар беренче урында шушы акчалата приз өчен көрәшмиләр. Аларның чын мәгънәсендә катнашып нидер эс салу максаты да бар. Чөнки менә безнең архив турында да бүген сүз булай гына килеп чыкмады. Хәтерләсәгез, Татарстан дәүләт архивында дөресрәге радио, Татарстан радиосы элек-электән шундый зур бер эш белән шөгыльләнгән. Үзешчәннәрне авыллардан, районнардан китереп, аларны яздырганнар һәм фондка менә хәзер дә без фондны карыйбыз, өйрәнәбез. Анда чыннан да менә үзешчәннәр, теге яки бу колхоз исеменнән килгән җырчылар, ансамбльләр бар. Чөнки менә Айдар абый да әйтеп узар ул турыда, ул вакытта ничектер менә үзешчәнлеккә зур игътибар бирелгән. Бәлки без дә менә шушы эшне дәвам итәбездер, шушы конкурс аша, чөнки монда катнашкан тыңлаучыларның язмаларын без шулай ук архивлаштырып, яздырып, радио ашада таныту, күрсәтү, кемнедер илһамландыру максатыбыз. Катнашуга килгәндә безнең 16 октябрьгә кадәр кабул ителәчәк гаризалар, дөресрәге эшләр, аны берничә ел белән башкарып була. Без иң җайлысы барбер хәзер бүгенге көндә менә mail дип тә карадык, сайт дип карадык, ләкин иң җайлысы дип таптык барбер WhatsApp һәм Telegram мессенджерлары аша. Чөнки аларга беренчедән файлларны да алар аша файлларны җибәреп була. Икенчедән алар аша җибәреп була күләмлерәк файллар салынган болытлы системаларны. Яндекс Диск, Google Drive яисә mail облако ише белгән кеше белә. Дөресен әйткән, без үзебез дә менә олырак буын вәкилләре, без ничегрәк җибәрделәр дигән идек. Алар да шушы системаны бик бәлки якыннары булышкандыр, кулланып җибәрделәр. Яңа сүз язып куегыз инде сез. Болытланы. Әйе. Һава аяз булсын, яңа матур сүзләребез кирсә бик яхшы инде. Бу гомумән алганда менә аның әле бу турыда күп сөйләнер, күп без аның шартларын аерым-аерым язарбыз, чөнки катнашырга теләгән кеше безнең мәгълүмат белән генә шикләнә алмый. Әмма ләкин бүген аңа нидер бер старт бирәсе килә һәм әлбәттә инде шушы конкурсны ничек бәяләү, ничек итеп җиңүчеләрне билгеләү турында безнең шушы конкурсның жюри рәисе Айдар абый Фәйзрахманов үзе сөйләр. Айдар әфәнде, рәхим итегез. Бик зур рәхмәт. Беренчедән, икенчедән мин бик шатланып киләм менә мондый аралашуларга. Без инде аны пресс-конференция дип атабыз. Әмма менә Айвазбек матур итеп тәрҗемә итеп куйды. О булыкны булып дип. Ул бик матур. Мин инде менә шушындый үзара сөйләшеп, киң тамашачыга тәкъдим итә торган бер чара дип әйтерим. Менә шушы конференциядә Беренчедән, бу бәйгенең, менә бу сез игълан иткән үз илемдә үз кием дигән чараның исеме бик матур. Чөнки һәр илнең чыннан да үзенең җыры була, үзенең төп милләте була. Мәсәлән, Үзбәкстан дисәк инде, анда төп милләт ул безнең үзбәкләрбез яшәп ята. Таҗикстан дибез икән, ул инде Таҗикстан, Башкортстан дибез, ул инде безнең Башкорт иле, Казакстан дибез, Казак иле. Һәм әлбәттә бу һәр илнең үзенең җыры бар, үзенең әһәңе бар, үзенең милли әһәңе турында сүзләп барам. Һәм менә безнең әле игълан иткән тәртип радиосы, чөнки ул һәр вакытта да менә шушы безнең тәртипсезлекләрдән тәртип салырга тырыша торган дулкын дип әйтәм мин аны. Монда да шушы гайбер бар, чөнки бүген менә безнең көйебезгә, безнең татар җырыбызга бик күп татар халкына хас булмаган агымнар килеп керде. Менә төп максат үз илемдә, үз киемдә шушы бәйгедә без нәкъ менә шушы татар милли моңына, татар милли әһәңе туры килгән җырларны сөйләп алырга тиеш. Алар гомумән без ишетелмәгән җырларда булыры мөмкин, чөнки халык арасында андый җырлар әлегә кадәр саклана. Мин мисал итеп, менә фольклор ансамбле тарафыннан безгә килеп ирешкән иде, ни күргән инде, киң тамаша тәкъдим ителгән заман җыры турында. Менә бу заман җыры шул кадәр матур итеп уятып җибәрде бер катламны, аны бездән соң бер яшькенә бер җырчы кыз җырлады. Инде менә мин интернет битләрендә хәзер күрәм, аны күп
Кенә безнең чит илләрдә яшәүче милләттәшләре шушы заман җырын җырлап, ниндидер үзләренә күрә бер шушындай хәрәкәт тудырганнар. Менә бу бер җырның нинди мөһим әйбер икәнен күрсәтеп тора. Һәм шушындай матур, мөһим безнең милләтебезне уятып җибәрә торган җырларны бәлкем без менә шушы конкурсыбызда табып алып, аны тәкъдим итә алырбыз киң тамашачыбызга, сезнең дулкыныгыз аша. Үзешчән сәнгать турында Айваз бик матур әйтеп утырды. Менә сезнең каршыгызда бүген инде түбәтәй килгән, нәкъ менә шушы үзешчән сәнгатьтән үсеп чыккан бер малай. Үземнең бер хәтерлим 4-5 классларда укыганда менә шу үзешчән сәнгатьтә Арча сәхнәсендә тальян гармун тартып уйнавымны, шушыннан соң смотрлардан Казанга килеп опера һәм балет театрында үзешчән сәнгать конкурслары узатырган иде. Бу бөтен Татарстанны берләштергән үзешчән хәрәкәт. Шуның җиңүчеләре опера балет сәхнәсенә менеп үзгәрҗиле түгел, үзгәрмичә, үзебезчә milli itip şuşu jırlarımızın jırlaydık. Менә нәкъ шушы үз илемдә, үз киемдә дә без шушыны максат итеп куябыз. Үзебезнең milli киләребезне шушы укучылар буламы ул? Укучы, менә мин әтием белә уйный торган идем тальян гармунда. Абыйыма кушылып җырлыйдыр, гаилә ансамбльләре дидегез. Анда мин үземнең ике апам белә, икәүсе абыем белә икәү гармунда уйныйдыр. Алар бергә кушылып җырлыйдыр. Бу гаилә ансамбльләре. Мин бик рәхмәтемне әйтәсем килә менә шушы хәрәкәтне хәзер сез әйдәп алып китү өчен, чөнки мин бик шатланып 2 ел буена менә Габдулла Тукайсым җырган Татар дәүләт филармониясендә без татар сүзе конкурсларын оештырдык. Бу татар сүзе конкурсының да башында торадыр нәкъ менә шушы безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиев каршында оештырылган татар телен һәм ана телләрен саклау комиссиясе Марат Гатовичның инициативасы белән булды бу. Һәм бүгенге көндә әйтәсем килә, менә мин бик шатландым. Анда безгә 1000-нән артык, 1000-ярымга якын гайриза кергән иде. Әле бу тәртип радиосының узган елгы Юшкан конкурса 100-ге якын гариза булса, алга таба үссен иде. Чөнки безнең максатыбыз, менә монда журналистлар утыра, һәрбер безнең максаты ул безнең ана телебезне, ул безнең милли әһәңебезне, ул безнең милли кыяфәтебезне бусыда бик саклау. Бәлки әле тәртип радиосы менә шушы милли кыяфәтне саклау буенча ни өчен мин сезнең каршыгызга бүген түбәтә килеп утырдым. Ни өчен? Син калпаксыз. Әйе. Менә шушы мәсьәләләр дә бар. Бу инде бу мин әйтәсем килә, мин моны теге буш сүз генә әйтмим, чөнки фольклор музыка дәүләт ансамбле белән генә дә без 45 илдә булдык. Мин опера балет театрында бөтен Европада әйләнеп чыккан кеше, кайда гына йөрсәм дә, мин шушы үз илемнең үзенең көен, үзенең халкын, үзенең киемнәрен, үземнең татарымны сагынып кайталарым. Һәм мин аның белән бүгенгә кадәр горурланып яшим. Татардан да матур, татардан да итәкатьле, тәртипле халыкны минем бер генә җирдә дә күргәнем юк. Шуның өчен дә бәлкем безнең менә республикабызның татар иленең соңгы елларыбызда әйдәп баручы бер илгә, республикага әйләнүе мәгәен шушының белән дә бәйләнешле. Без аны әле күрмибез генә. Безнең җитәкчеләребез Allah'ın birgənlə şəkər. Bizim xalqımız Allah'ın qayda gına barsanda Tatarның üz ilində üskəyi onun hətta iyinə qədər ol ayrılıbdır. Tərtib Tatar iyində. Bizim ilimizdə bizim özümüzün kiyimiz bularğa deyiş. Biz onu kamilləşdirgə deyiş. Əli Rizələ belə də söyləşib durduk. Rizələ niçin minəydən biz kimgədir qarab üzgərgə deyişsin. Bizgə qarab üzgərsinlər. Biz bit matur. Min birinci xilafda görməyim. Rizələdə də, özümdə də, Ayvazda da, həm gümmən bizim işçənligimizdə də. Şolay bolsan, min şunun üçün bir zor ümitlər bilə qorayım. Tərtib radiosunun tığnavçıları sizə müracaat etəm. Konkursda qatnaşıra qarizalarını jibərgiz. Özümüzün fikrimizni min jüri rəisi bularaq da gümmən mənə şuşa jüridə bulğan hər bir əhlinin ayrım fikirləri sizə tərtib radiosu aşağı jitkirə barımız. Həm o fikirlər əlbəttə gel oңay gına bulmaz. Anda bizning tilaklarimiz də yanğırar. Çünki biz alğa taba barğa tiyiş, biz kamilləşirgə tiyiş. Rəhmət. Бик зур рәхмәт Айдар абый. Һәм тагын икенче проектыгыз турында да кыскача гына сөйләп китсәгез, Ризаль апа. Микрофон. Ике проект безнең бергә җитәкләшеп барылар инде. Беренчесе менә шушы үз илемдә үз кием булса, икенчесе
әниләр марафоны. Аларның асылы нигезе бер дип әйтәсем килә. Чөнки безнең максат бер. Менә әле кире кайтып әйтеп китим, Каюм Насыйри эзләре буйлап бардык дип әйтәм бит. Анда зур хәрефләр белән теге Каюм Насыйри турында кая гына укысаң да, ул татарның рухи хәтерен уяткан, саклаган кеше шәхес дип язганнар име. Без аның эшен дәвам итүчеләр дип саныйм мин, Айдар абый. Чөнки зур сүз булып яңгыраса да, менә шушы гореф-гадәтләрне, милли хәзинәне тамырдан алып бүгенгә җиткерү, шул рухи хәтерне күчереп киләчәк буынга җиткерү дигән сүз бит инде ул. Аллаһ Тәгалә үзе булышсын безгә һәм әниләр марафоны да шулай. Ул әниләр һәм бәбиләр тапшыруыннан чыгып эшләнгән марафон. Аның турында әле без бәйнә-бәйнә сөйләрбез. Үткән ел 1000-гә якын кеше безнең катнашты марафонда. Ахырга кадәр бөтенесе барып җитмәсә дә. Монда шулай ук гаилә кыйммәтләре. Монда инде кабатлау булса да әйтеп китим, әни кеше бу 21 көн дәвамында әлеге бәйгедә катнашсын өчен, я аның күбрәк бит безнең бала белән өйдә утырган әниләр катнаша, дәваниләр дә катнаша. Ләкин аларга бу мөхитне тудырыр өчен гаилә булышырга тиеш. Анда шундый биремнәр бар, гаилә белән күмәк төшерелә торган видеолар да бар, бишек җырлары да бар. Монда инде дәваниләр безнең шунда ук автомат рәвештә килеп кушыла дип әйтәсем килә. Һәм әтиләр дә катнашмый булдыра алмый, балалар да катнашмый булдыра алмый. Кемдер видеога төшерергә тиеш, кемдер сөйләргә тиеш, кемдер киләргә, кемдер шуларга да баланы карап торырга тиеш. Бу менә шулай ук гаиләне берләштерә торган конкурс һәм бу татар телендә сөйләшүче, аралашучы яшь гаиләләрне киләчәктә берләштерә торган бер мәйдан, зур мәйданга үсеп бара инде бу. Былтыр менә 1000-нән артык булса, быел безнең максат инде тагын күбрәк кешеләрне катнаштыру һәм әле аның турында без бәйнә-бәйнә сөйләрбез, Ләйсән. Бүген без үз илемдә үз киеме күбрәк юнәлтик сүзне. Әниләр марафонын кайчан башланасын, анда буталып китмәсеннәр дип әйтәм инде. Әлегә безнең үз илемдә үз кием башланып китеп торсын. Эфирдан әгәр дә безне күзәтеп тыңлап барсагыз, менә былтыргы үз илемдә үз кием проектында җиңгән кешеләр безнең хәзер җырлыйлар. Аларның җырларын теге яңартып без бирәбез, яңартып дип яңа баштан бирәбез. Һәм шулай ук әниләр марафонында катнашкан проектта җиңүчеләрне дә, катнашучыларны да активларының язмаларын без инде радиодан, Тәртип радиосыннан бирә башладык. Шуңа күрә игътибар белән тыңлап барсыннар. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга да күчик. Мөмкин булса, менә нәтиҗә турында да әйтеп булсак, нимә шул фикеребезнең чыкмыйча калды. Нәтиҗә безнең ясалачак 2 проектка бер юлы. Әйткәнемчә, аларның максаты, кыйбласы бер булгачтан без аларны инде зур бер нәтиҗә ясый торган чара оештырачакбыз, Алла боерса. Бу безнең 29 ноябрьдә икенче проект әниләр белән бәйле булгач, әниләр көненә якынрак итеп сайладык инде без аны. Татар дәүләт филармониясендә булачак. Алла боерса, ул тәнәфессез генә бик матур бер сулышта карый торган һәм менә шушы 2 проектка да нәтиҗә ясый торган һәм чыннан да безнең асылыбызны, нигезебезне раслый торган бик матур эш булыр дип уйлыйм. Кадим Назировичка да һәм Айдар абый, сезгә дә бик зур рәхмәт, чөнки мондый зур бинада мондый 2 зур чараны берләштереп, аңа нәтиҗә ясау үзе бер зур эш дип әйтәсем килә. Аллаһ Тәгалә исән сау гына шул эшне башкарып чыгалырга ясын, җиренә җиткереп. Аннан соң менә ризаларның сүзләрен хуплап, мин тагын нәрсәне әйтәсем килә. Бу бит әле шушы бәйгедә катнашкан кешеләрнең, әйтик, бәйгедә катнаштык та, кешегә 10 000 тәңкә акчаны салдык та, шушының бә тәгәлләнде дигән сүз түгел. Беренчедән, Тәртип радиосы булгач, бу җиңүчеләр даими рәвештә безнең эфир аша җиткереләчәк, безнең киң тамашачы. Аны туганнары тыңлый, аны танышлары тыңлый, аны бергә укыган классташлары тыңлый. Бу берни кадәр аңа, мәсәлән, әгәр дә инде монда безнең сүз мәктәп балалары, яшүсмерләр турында барабыз икән, ул берни кадәр кичкенә генә бер аңа путевка була, алга таба этәргән. Чөнки менә шушындай әйберләр бик кирәк. Ул бу үзенчә бер менә шушы дулкын, тәртип дулкыны белән кызыксындыру тамашачыны, киң тамашачыны үзенә кайтарып тагын бер кат ирештерү сәнгати рәвештә. Рәхмәт, Айдар абый. Әйткәнемчә, бу теге кушканга гына эшләгән эшләр түгел. Берсе дә моның тамыры тирәндә, максат изге, шуңа күрә исән сау эшләп чыгарга ясый. Сорауларга күчик. Хәерле көннәр, Эльвира Шакирова, Шәһри Казан. Бу бәйге инде башланып киттеме? Менә бүген үк җибәрергә мөмкинме? Һәм WhatsApp номерын бәлки әйтерсез кая җибәрергә, һәм жюрида тагын кемнәр була? Сез үзегез буласызмы, Резил апа?
Мин жюри ягынан әйтермен, кая җибәрергә икән Айваз безнең башкарма продюсерыбыз өстәп әйтеп бетерер. Жюринең рәисе инде менә безнең Татарстанның халык артисты. Безнең Айдар абый дип әйтим әле, чөнки тәртипнең авыр вакытларында да бәлки кем өчендер бу Ризаләттә кибер карчык шикелле һаман шул үткәннәрне искә төшереп утырды инде дип әйтер идем, ләкин бер нәрсә дә онытылырга тиеш түгел, һәр вакыт безнең белән булган безнең Айдар абый. Безгә Сез дөрес эшләгәнсез, Айдар абыйны сөйлә. Әйе, Айдар абыйны мин бөтен структурага кертеп чыгарырым, тәртип урнаштырырга, чөнки аның коллективындагы тәртипне күзәтеп, сокланып яши бөтен кешедә. Менә Алла бирсә, әле Айдар абыйның нәкъ шул тәртипне ничек урнаштыру турында концерты да була. Үзе әйтеп китер, теләсә, ансы турында радиодан да ишетербез име, коллективны ничек шулай итеп эшләтеп була икән, ничек шулай дөрес итеп тотып була икән. Ризалә бик мактама, мин түбәтә күтәрелә башлыйм. Юк, шуңа күрә теге куркып кына әйтәм. Айдар абый безнең тыйнак, безнең татарларда инде тыйнаклык ул канга сеңгән. Мин үзем дә булачакмын һәм шагыйрьләрдән Илсәр апа Ихсанова була дип торабыз. Ул үзе ишетеп теге аптырамасын, әле ахырга хәтле сөйләшне бетмәгән, чөнки һәм талантлы җырчы да булачак. 5 кешедән торган безнең жюри булачак. Шуңа күрә һәр өлешкә дә үз бәясен бирүчеләр булачак, Алла бирсә. Һәм кайларга җибәреп була икәнен. Конкурс буенча чыннан да ул бу атнада старт алды. Безнең инде сайтларда, социаль челтәрләрдә тулайым мәгълүмат белән статьялар урнаштырылды. Монда беләсезме, теге хәтта роликта да тулырак мәгълүмат тәртип.татар сайтында диелгән име. Без монда бер роликка гына яки бер чыгышта гына аның бөтен нечкәлекләрен биреп бетә алмыйбыз. Шуңа күрә менә тәртип.татар сайтына кирип, барлык мәгълүматны укырга була. Хәзер генә без WhatsApp номерын әйтербез, ләкин аннан гына кемдер язып алырга мөмкин түгел. Шуңа күрә һәр вакыт менә шу чыганакка мөрәҗәгать итегез, әйме? Бүгенге көндә безнең социаль челтәрләр дә ничектер теге шикле рәвештә эшләгәнне аңлап, менә барлык мәгълүмат шуның аркылы башкарыла. Бөтен положениялары да, максатлары да, шартлары да барысы да шунда аңлатылган. Инде WhatsAppка килгәндә 8987 220 50 менә шундай җайлы. Әле ул гына түгел, бу безнең WhatsApp номеры кулланыла. Хәзер әйтәм, Илвер ашыкма, хәзер ашыкма. Тәртипле җирдә кулланды. Тәртип иртә һәм гомумән безнең барлык менә тәртип белән элемтә шушы номер аша кулланыла. Менә хәзер яз. 8 987 220 50 50. Илвираның бик каты инде бу сораудан аңладым. Яисә кайтып хәзер туганнар белән җир яздырып җибәрәсе киләме шунда номерларны һәм бүгеннәрне җибәрергә буламы дип. Дилә миңа идея әйтте, әтиң белән әниеңне җибәр әле дип. Көтеп калабыз. Әйе, бик яхшы булыр. Тагын сораулар, хөрмәтле коллегалар. Миннән дә бер сорау булсын. Зилә Мөбәрәкшина, Татар-Информ. Гомуми сорау бирәсем килә. Менә элек Советтар Союзы заманында үзешчән коллективларга, шул ансамбльләргә, хор коллективларына бик каты игътибар булган. Аларга, мәсәлән, гастрольләргә акча бүлеп бирелгән. Алар бөтен дөнья буйлап диярлек, Россия буйлап дип әйтим, гастрольләрдә йөри алган. Бүгенге вакытта, бүгенге хәзерге көндә андый мөмкинлек юк. Һәр хәлдә ул коллективлар кимеде дисәк була, шуңадыр дамы, бәлкем белмим, төрле сәбәпләре бардыр инде. Ягъни акча таба алмыйлар, мәсәлән, шул гастрольләргә. Ничек уйлыйсыз, ни өчен үзешчән коллективларга мөнәсәбәт үзгәргән микән һәм дәүләтнең бу мөнәсәбәтен ничек үзгәртеп була икән? Айдар абый, бәлкем сезгә Шаярып кына башын җавап бирим. Мин Зиләсең белән килешмим. Мөнәсәбәт үзешчәннәр ярты эстрада безнең. Үзешчәннәр хәлләп йөриләр. Гастрольләре бар. Әйе, монда аптырысы юк. Әгәр дә музыкаль белем ягыннан чыгып бәя ясасак, ярты эстрада коллективлар турында менә хәзер Айдар абый әйтер. Мин менә Айвазның бу әйткән сүзе белән бик нык килешәм. Безнең гомумән бөтен системабыз үзгәрде. Дөнья бер вакытында бер генә урында тормый. Беренчедән, безнең элек бердән-бер радиобыз бар иде. Бүген көндә менә татар телендә эшчәнлек алып баручы безнең хәзер 10-гә якын радиобыз бар. Мин инде районнар турында да әйтмим. Районнарда ул бик сирәк иде, район телевизия. Һәм үзешчән сәнгатьләрнең элек әлбәттә мин бик килешәм Зилә синең белән. Менә мин аны гел әйтәм. Элек безнең аерылып торадыр үзешчән сәнгать, аерылып торадыр профессионал сәнгать. Хәзер ул
ызан безнең юкка чыкты. Нәкъ Айваз әйткәндә, ярты эстрада гына да түгел, 80% безнең эстрадабызның ул тора үзешчәннән. Профессионал дигән сүз ул профессионал белем алган җырчы икән, ул консерватория белеме булырга тиеш аның. Инде азрак дип алса да музыка училищесы белеме булырга тиеш. Шулык врачлар турында да әйтергә була. Табиблар бар, безнең имтим итүче әбиләребез, имтим итүче кешеләр, без аларны берничек тә табиблар санына кертә алмыйбыз. Инде үзешчән сәнгать коллективлары турында. Бу бары тик коллектив җитәкчеләренең һәм шушы коллектив йөрүчеләрнең мөмкинчелекләре бик күп. Әйтик, шушы тәртип радиосы ашагында күп мәйбер эшләргә була. Күңел радиосы, Болгар радиосы, телевидение. Мөмкинчелек бүген радио телевидениедә профессионалларга караганда үзешчәннәргә хокук күбрәк бирелгән. Приоритет аларга күбрәк бирелгән. Менә бу әйберләр мөһим, әлбәттә. Мин моны бу дәүләт күләмендәге сорау, моны миндә, Ризаләдә, Айвазда, сеңнемдә хәл итә алмый. Үзешчән сәнгатькә аерым игътибар кирәк. Элек безнең үзешчән сәнгать йортлары бар иде. Һәм менә башта үтәдер конкурслар авылларда, үзешчән сәнгать конкурсы аннар үтәдер, ул район күләмендә, аннар да зона күләмендә, һәм аннар соң ул республика күләмендә үтәдер. Менә бу юнәлештә әлбәттә моны без хәл итә алмыйбыз. Безнең җитәкчеләребез, менә шушы өлкәне җавап бирергә тиеш җитәкчеләребез бу өлкәдә уйланырга тиештер, һәм бу хәрәкәт минем фикерем белән бик килешәм, булырга тиеш. Алар матди яктан да ныгыткан булырга тиеш. Алар игътибар ягыннан да, алар халыкка тәкъдим итү ягыннан да менә шушындай хәрәкәт бүгенге көндә безгә җитеп бетми. Һәм менә Айдар абый, ул теге биткән түгел ул Зилә, ул хәрәкәт. Ул бар районнарда. Менә мин үзем теге сеңлем клуб директоры булып эшләгәчтен андый хәрәкәтләрдән кала алмыйм. Без яңа гына менә башта авыл туры, аннары теге район, аннан соң шәһәр турына чыктык. Айдар абыйның тормыш ул серле бер мөгъҗиза дигән җыры белән. Менә авылым җәүһәрләре дигән ансамбль, аларга төрле теге бүләкләү чаралары куялар. Бәлки аны үстереп кенә җибәрергә кирәктер. Әле дә ул бетмәгән. Ölmәгән ул яши, аңа теге теләктәшлек күрсәтеп, ничектер күтәреп алу кирәктер. Менә Ризалә, мин сезгә үземнең бер фикеремне дә әйтим әле. Менә бүген әйтте шушы җыр турында. Менә бүген көндә фольклор музыка дәүләт ансамбль тарафыннан 150-гә якын җыр, онытылган җыр алар безнең халкыбызга кайтарылды. Без бер генә вакытны да фонограмма язганда да минусны язып, аңа тавышны без тулайым язабыз. Менә бүген көндә шушындай ихтыяҗлык барлыкка килде, миңа язалар, шалтыраталар. Айдар абый, менә бу җырыгызны минусоксын җибәрсәгез иде. Без бик җырларыйк. Бу халык җырлары турында сүз бара. Менә мин шушы мәсьәләне күтәреп йөрим. Менә шушы җырларның минусовкасын булдыру. Ул үзешчән сәнгать коллективларына, ул тәртип радиосына конкурска киләсе кешеләргә, ул радиога килгән җырчыларга бик зур ярдәм булыр. Мин менә шушы коллективлар турында әйтәм. Үзешчән сәнгать коллективлары җитәкчеләре миңа мөрәҗәгать, ул Татарстаннан гына түгел, башка төбәкләрдән миңа Төмәннән, Себердән шалтыраталар. Айдар абый, шуның минусовкасын җибәрегез әле, алар миндә юк. Менә мин хәзер шушы юнәлештә тырышып эшлим. Әгәр дә миңа матди ярдәм булса, мин моны тормышка ашырам һәм максат итеп куям, Татар конгрессы аша һәрбер шушындай коллективка бу минусовкаларын таратырга. Алар рәхәтләнеп җырлый алырлар. Менә бу булар инде тормышның бер серле мөгъҗизасы. Насыйп булсын, Айдар абый. Бер фикер генә әйтеп битерим. Менә социалистик юнәлеш булган илдә әлбәттә инде менә үзешчәннәргә ни өчен мөмкинлек бирелгән, чөнки алар башкача үзләрен күрсәтә алмаганнар. Беләләр, менә колхозчы, гади колхозчы, ләкин бик матур җырлый, бик матур бии. Дәүләт программасы дип әйтик инде, ул да булса, аларга да мәйдан бирү, сәхнә бирү. Ләкин бүгенге көндә дәүләт безгә ярдәм итми дип утырырга ярамый, чөнки ул вакытка караганда 100,000 мәртәбә артык мөмкинлекләр. Син гади коллектив буларак, гади генә телефонга гына видео төшереп тә интернетка куеп, сиңа гастрольдә кирәкми. Ул вакытта гастроль ни өчен? Калганнар күрсен өчен. Хәзер үзешчән коллектив син башкаручы була торып та син бөтен дөньяга үзеңне күрсәтә аласың. Мөмкинлекләр, цифрлы мөмкинлекләр, технологик мөмкинлекләр күп шушы үзешчәннәргә үз ихтыяҗын канәгатьләндерергә, халыкка күрсәтергә. Шуңа күрә үзләреннән генә тора Айдар абый әйтмешли. Җитәкчеләр бүгенге көндә менә шушы коллективның җитәкчеләре бик күп мөмкинлекләрне бик аз санлы бюджет белән дә эшли алалар. Бу бер сорауга бик
күп төрле Зилә җавап булды канәгать бу. калгандыр Шуңа дип күрә монда җавап. Һәм менә кушып кына әйтик, бер үк менә шушы конференциядан бәлки контексттан кайбер журналистлар видеодан карап язырлар статья, профессионализм һәм үзешчәнлек икесе ике яссылыкта, икесенә ике аерым урын икәнлеген дә ассызыкласыннар иде. Безнең узганында шундыйрак сорау булды, әйме? Сез үзешчәннәргә хәзер булай да үзешчәннәр белән тулган сәхнәне баетмакчы буласызмы? Юк, без профессионаллар үзләре аерым бәя, алар аерым урында, алар аерым яссылыкта дип әйтик. Үзешчәннәр бар һәм алары без билгелибез, ләкин без аларны берничектә бер-берсе белән кушмыйбыз. Икесенә ике урын һәр вакытта да, икесенә ике хөрмәт. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз бармы? Әйе, бик күп мәгълүмат булды. Чыннан да без оештыручыларга уңышлар телибез. Һәм 29 ноябрь көнне Аллаһ буйрса, Йомгаклау чарасында Концертында көтеп калабыз күршегә Алла бирсә, ул инде теге билет сатып акча белән килә торган җир булмый, анда алдан чакырулар булыр. Тыңлап барырсыз, күзәтеп барырсыз. Бик зур рәхмәт килгәннәргә дә һәм безне онлайн караган кешеләргә дә. Шуннан да һәр кешенең үз өендә үз көе булсын, үз сүзебезне изеп әйтә ала торган теге умыртка баганабызның һәр бүлеген туя торган, горур итеп җирдән атлый торган кешеләр булып яшәргә язсын безгә. Ул проблема дигәннәрең бетми инде ул. Әвәлгеләр әйткәнчә, теге баш ярылса бүрек эчендә, кул сынса җиң эчендә булган чакларда күп була, ләкин яхшылыклар җирдә күп. Шуңа күрә шуларга тотынып, үзебезнең кыйблабызны югалтмыйча, матур итеп бергә бердәм булып эшләргә һәм бөтен максатларыбызга да, хәерле максатларга да сау-сәламәт килеш ирешергә насыйп булсын. амин, шулай булсын.